Эфирда Хәтер рубрикасы. Барыбызда белүебезчә, бу рубрикада без бүген арада булмаган, вафат булганнарга сагыну, юксыну хисләре җиткерәбез. Бүгенге тапшыруда без бар гомерен кешеләр сәламәтлеген саклауга багышлаган Өлфәт Зөфәр улы Хөснетдиновны искә алабыз. Югары Яркәй авылында яшәгән кадерле улым, энем Өлфәт Зөфәр улы Хөснетдиновның безнең арадан мәңгелеккә китүенә 10 ноябрьдә 2 ел булды. Кадерле без Нәсихә һәм Зөфәр Хөснетдиновларның үрнәкле гаиләсендә дөньяга килә. Югары Яркәйдәге беренче урта мәктәбендә белем ала. Бәләкәйдән үк туганым табиб һөнәре белән кызыксынып үсә һәм укуын тәмамлагач, Уфа шәһәренең Башкорт дәүләт медицина университетына укырга керә. Укыган чорында үзенең төркемендә комсорг булып сайлана. Оештырылган чараларда активлык һәм инициативалык күрсәтә. Укуын уңышлы тәмамлагач, Дүртөйле районының үзәк дәваханәсенә хирург булып юллана. Биредә 1 ел эшләгәч, туган районына кайтып, хезмәт юлын дәвам итә. 1992 елда реанимация бүлеге ачылгач, тәҗрибәле белгечне анестезиолог-реаниматолог булып тәгаенлиләр. 1997-99 елларда әлеге бүлекнең мөдир вазифасын да башкара ул. Үз эшенең остасы. Авырулар белән бергә аларның газапларын, авыртуларын кичерүче, өмет, ышаныч уятучы, сүзләр табучы була ул. Эшләү чорында бик күп кешеләрнең гомерен саклап калуга зур өлешен кертте. Халык аңа һәр чак рәхмәтле булды. Гомеренең 30 елын район халкының сәламәтлеген саклауга багышлаган чын табиб булды ул. Кадерле без бик акыллы, уңган, ярдәмчел, ачык йөзле, киң күңелле, гадел, тырыш кеше иде. Шуңа да хезмәттәшләре район халкы аны хөрмәт итте. Аның юклыгына күңелебез һич ышанмый, сагынабыз, юксынып искә алабыз. Кадерле безнең авыр туфрагы җиңел, урыны оҗмахта булсын. Һич китмисең безнең күз алдыннан, син тересең безнең күңелдә, безнең кайнар йөрәк типкән чакта син булырсың аның түрендә. Тормыш сүнми, дәвам итә, син генә юк, әрни яралар, искә алып сине яхшы яктан онытмасын иде белгәннәр. Син яшәргә тиеш идең дә бит, тәкъдирләргә юк шул чарасы. Сине югалтудан авыр хәл юк, һич төзәлми йөрәк ярасы. Иртә киттең безнең арабыздан, югалтулар авыр һәр чакта. Күңелләрең синең изге иде, урыннарың булсын оҗмахта. Әтисе Зөфәр, апасы Сәкинә.